أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام وجعلنا من أمة النبي عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى الدار السلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق صاحب الرسول الله في الغار وعلى عمر الفاروق بين الحلال والحرام وعلى عثمان معدن الحلم الوقار وعلى علي رضي الوفي ابن باب مدينة العلوم والإصرار رضوان الله عليهم أجمعين. أيها الناس، من كان يطلب موعظا فالقرآن يكفي، ومن كان يطلب صاحبا فالله يكفي، ومن كان يطلب غبرة فالمقابر تكفي، فإن لم يكفي هذه فالموت يكفي. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Барлык хәмде сана, барлык улуклау фақат Раббыбыз бер Аллаһ Субханаху ва Таалагә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга генә ирешеп торса иде. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кардәшләр, хөрмәтле туганнар. Без сезнең белән шушындый заманда яшибез. Кайчан күпме кеше күкрәгенә сугып мин мөселман дип әйтә. Пәйгамбәрем Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям дип әйтә. Ләкин нәрсә соң ул дин дигәч, кем соң ул Пәйгамбәр Мухаммад дигәч, җавап бирүчеләр бик аз шул. Төпле, тирән җавапны бирүчеләр бик аз. Кешеләрнең йортларына кунакка киләсең, әгәр Совет шарында үскән, әле коммунист булган әби бабайлар икән, шкафларында, сервантларында Ленин бабайның китаплары тора. 30 том сочинение. Әгәр килеп керәсе икән 80-ләрдә үскәннәргә кунакка, фантастика тора, приключениялар тора, Жюль Верннар тора. Бүгенге көндәге яшьләргә килеп керәсе икән өйләрендә, күбесендә китап юк. Кемдә китап бар? Как заработать миллион дигән китап тора. Илон Маск Америкада миллион җиңгән, Стив Джобс миллион җиңгән, фулан ничек бизнес ачкан, шундый китаплар тора. Бик аз кешедә зур иттереп урында тора Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның тормыш юлы дигән китап. Бик аз кешедә. Ләкин нәрсәне әйтәсем килә, шул Совет чорында үскән кешеләрдән сорасаң, Ленин бабайның заветлары, васиятләре нинди дисәң, сөйләп бирәләр. Ленин бабай тегесе әйткән, Ленин бабай бусы әйткән, Ленин бабай агачны тотып барганда, авыр ягыннан алган. Ленин бабай матрослар белән сөйләшкәндә беренче булып кулын биргән. Бөтенсен беләләр, күз тимәсен. 80-ләрдән сорасаң, нәрсә беләсең син? Мин теге фантастиканы укыдым, мин бу авторны беләм, теге авторны беләм ди. Яшьләрдән сорасаң, бик яхшы сөйләп бирәләр. Стив Джобс беренче мәртәбә үзенең компьютерын ничәнче елда җыелган? 1 миллион долларын ничәнче елда эшләгән? Кайда тыгырга кирәк, әнә теге 100 мең акчаңны миллионга әйләнсен өчен, миллионны миллиардка әйләндерү өчен кайда тыгырга кирәк икән, бөтенесе белә. Һәм кайчан син аннан сорыйсың, братым, кардәшем, син мөселманмы? Мөселман. Мухаммад пәйгамбәр кайсы елны пәйгамбәр булды? Нинди авырлыклар ул Мәккә, Мәдинәдә кичерде? Нинди рәвештә ул иреште үзенең зур җиңүенә? Ничек булды үзенең якыннары белән?
Ничек булды ул үзенең дошманнары белән дигән сорауга булгандыр инде дип әйтәләр. Ну пәйгамбер туды ди 570 елда ди, год слана ди, фил елында ди. 63 елда турганын бөтенесе беләләр. Җәмәгать, менә бу мәсьәлә өстендә бераз уйлап утырдым әле. Һәм менә шушы уйлаган фикерләрем белән сезнең белән бүлешәсем килә. Нигә соң ул шулай? Ислам динендә зур бер кагыйдә бар. Ла илаха илляллах Мухаммадар Расулуллах. Аллаһдан башка һич бер илаһи зат юк. Һәм Мухаммад алейхиссаламның илчесе дигән. Коръәнгә кадәр килгән китаплар, улда булсын Инҗил, Таурат, шулай ук бер Аллаһлык тәүхид мәсьәләләрен алып килделәр. Хәттәки кануннар арасында да беренче канун тора иде Тауратта: үзеңә бер нинди илаһ та ясама, ни создай себе кумира дип. Нигә? Ник илаһ ясарга ярамый? Чөнки син бу тормышыңда бер илаһ ясасаң, кешеме ул, путмы ул, ташмы ул, агачмы ул үзгәрүчән. Ул файда бирә алмый. Ул мәңге түгел, ул килә һәм китә. Ә нигә илаһ бер Аллаһ кына була ала? Чөнки Аллаһ әллә кайдан килмәгән, әллә кайда китмичәк. Аллаһ булды, Аллаһ бар һәм булачак. Аллаһның көче кимеми. Аллаһ Тәала армый, талмый. Аллаһ Тәала ул һәр вакытта дагы, һәр даим рәвештә дәген Ар-Рахман, Ар-Рахим, Рахимле һәм шәфкатьле зат булып тора. Ә кешеләр ясаган илаһлар, кумирлар нәрсә сыңалар? Алар җәмәгать вакытлыча. Яшь чакталар бер кем түгелләр иде. Ләкин вакыты килеп җиткәч байдылар, хәлле булдылар, мисал күрсәтә башладылар. Бер вакыт чирләп рак белән үлеп китте тегесе, бер вакыт чирләп үлеп китте икенчесе наркотик белән үлеп китте. Нигә? Чөнки кешеләр ул шундый затлар, кайсысының артыннан бара башласаң, син аның җитешмәгән икәнен күрәчәксең. Кеше Аллаһ Тәгалә турында, аның Аллаһ Тәгаләнең турында әйтә: "Инсан халуга" ди. Ашыгучан, хаталы бер зат иттереп ясадым ди кешеләрне ди. Шуңа дагы җәмәгать, кеше артыннан барсаң, батачаксың. Аллаһ артыннан барсаң, ирешәчәксең. Ләкин без кешеләр Аллаһны күрмибез шул. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә алмыйбыз шул. Шуңа дагы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә пәйгамбәрләрне җибәрде. Кешеләрне безнең арадан, безнең кебек куллы, безнең кебек күзле, колаклы, аяклы бәндәләрне кайсыларына ул бирде изге сүзләрне. Изге Коръән аятлары булсынмы, Инҗилме, Тауратмы, Зәбурме, ул китаплар бик күп булды. Һәм пәйгамбәрләр килеп күрсәттеләр кайсы кеше артыннан барырга була. Кайсы кеше достоин аның артыннан барырга. Ул безнең изге пәйгамбәрләр булды. Без мөселманнар, без Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламның өммәте, ахыргы өммәт, кытылган өммәт. Һәм без ничек пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва салламны яратырга тиешбезсең. Biz bir yaratабыз теге артистны, теге язучыны, теге бизнесменны, теге булдырган кешене, бу әйберне булдырган кешене. Пәйгамбәр Мухаммад алейхиссаламга карата шушындый мәхәббәт бар микән бездә? Шушы сорауны җомга алдыннан бер җегеткә бирдем. Ул әйтте: "Хәзрәт, әйе, пәйгамбәрне яратырга кирәк, китапта шулай кушылган, хәдистә шулай кушылган. Ә ничек соң яратырга?" Менә күз алдына китерегез, сез менә монда утырасыз. Татарча аңлаганнарыгыз инде. Күз алдына китерегез, ничек соң пәйгамбәрне яратырга? Менә мин хатынны яратам. Кочаклый алам аны, пәпит алам аны, җыклый аласың хатын белән, бүләк бир аласың хатынга. Шулай бит. Ничек булса да үзеңнең мәхәббәтеңне күрсәтә аласың. Машинаңны яратсаң, машинаңны жуасың, иң яхшы бензинын саласың, өеңне яратсаң, ясап торасың, яхшы абый ябыштырасың. Пәйгамбәргә карата мәхәббәт нәрсә соң ул? Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям
Жирак Мәдинә җирлегендә күмелгән. Ул мәйет, ул вафат. Ләкин безнең өчен, безнең калебләрдә ул бик тәген тере, исән кеше. Шуңа без үзебезнең мәхәббәтебезне, хөрмәтебезне пәйгамбәргә ничек булдырырга тиешбез дигән сорау, ул бик авыр сорау. Беренчедән, һичшиксез, хөрмәтле туганнар, Пәйгамбәр Мухаммад алейхиссаламны ярату, ул яраткан изге эшне яратуда качырылган. Без нигә ул бизнесменнарны яратабыз? Нигә ул язучыларны, актерларны яратабыз? Чөнки алар безгә эмоция бирәләр. Бездә булмаган әйберләрне. Мисал өчен ул бай, нигә мин ул байны яратам? Нигә мин аңа кызыксынам? Чөнки мин фәкир. Нигә мин теге спортсменга карыйм? Теге футболист, баскетболистка нигә кызыгып карыйм? Аның турында яңалыкларны интернеттан укыйм, газеттан укыйм. Чөнки мин үзем булдыра алмадым спортсмен булырга. Шуңа миңа аның артыннан наблюдать итәргә, карап торырга кызык. Шуңа дагы җәмәгать Пәйгамбәр Мухаммад алейхиссаламга дәген бер кызыгырга тиешбез. Ул булдыра алган эшкә дә без кызыгырга тиешбез. Пәйгамбәр алейхиссалату вассаламның эше нәрсә иде? Көтүме? Акча эшләүме? Сугышларда сугышып йөрүме? Юк. Аның эше Аллаһ Тәгаләнең динен җиткезү иде. Без шушы эшне яратырга тиешбез. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ничек шушы динне яратты, без дә яратырга тиешбез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә изге китабы Коръәндә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббуна Аллаһ фаттаби'уни." Әгәр сез Аллаһ Тәгаләне яратасыз икән, пәйгамбәр артыннан иярегез ди. Юхбибукумуллаһ. Аллаһ сезне яратачак шуннан соң. Ва ягфир лакум, хаталарыгызны гафу итер. Валлаху гафурур рахим. Хаклыкта Аллаһ рахимле һәм кичерүчедер. Пәйгамбәр алейхиссалам динне яраткан. Пәйгамбәр алейхиссалам дин белән яшәгән. Хәтта ки сахабалар килеп, Гайша анабыздан сораганнар: "Эй, Гайша, пәйгамбәрнең холкы, аның үз-үзе тоташу психологиясе нинди булды?" дип. Гайша разияллаһу анха әйткән: "Хулуқуху Коръән." Аның әхлагы ул Коръән иде ди. Ул Коръән белән мәхәббәттә иде ди. Ул изге китап белән иң якын мөгамәләдә иде ди. Бүген без нәрсәдә иң якын мәхәббәт белән? Телефон, интернет, телевизор, тегесе бусы. Мин әйтмим ярамый дип, ярый, утырыгыз туйганчы. Ләкин Коръәнгә дә шулай бирелергә кирәк шул. Менә мәчеттә бездә бер шәкерт бар. Аның белән сөйләшеп торам инде. Фулан шәйх теге Гарабстанда, анда фулан елда туган. Фулан фәтва биргән. Фулан шушындай әйберләр бар. Мәйтәм, кардәшем, син молодец, бөтен шәйхләрне беләсең, галимнәрне беләсең, бөтен китапларны укып чыктың, Коръән укыдыңмы? Юк әле ди. Бөтен галимнәрне белә. Кем кайсы хатын белән яшәгән, нинди бала тапканнар, кем нинди мәзһәбтә, кем нинди нидә, Коръән укыдыңмы? Юк әле пока ди. Җәмәгать кабергә төшкәч, берегездән дә сорамыйчаклар. Фулан шейх артыннан, фулан анда манхаҗ белән син яшәдеңме дип. Юк. Ма китабука диячәк. Фәрештә. Китабың нинди булды? Китабым Коръән дип әйтер өчен җавапны, хөрмәтле туганнар, Коръән укырга кирәк. Коръән менә безнең шкафта тора җәмәгать. Кайбер вакытта тузанланып китә, апаларыбыз килә дә тузанны сөртәләр. Нигә тузанлана? Чөнки Коръәнне тотып укучылар бүген бик аз. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әйткән, кыямәт алдыннан сез күрерсез, Коръәннең ди капкачыгына калыр. Илафул Коръән, обложкасы гына дип әйтелә. Сахабалар сорыйлар: "Ничек инде Коръәннең эчтәге битләре юкка чыгачак что ли?" дип. Кайберләр шулай дип аңлыйлар. Теге Коръән бу күтәрелгән, вознесен һәм юкка чыга. Юк, җәмәгать. Коръән менә моннан чыгып чыга. Күңелдә бүген Коръән юк. Күңелдә бүген намаз укучы егетләрдә дәген ниндидер шайтан фитнәсе. Тегесен бүлү, бысын бүлү, бысы дөрес, тегесе дөрес.
Хаклык Коръәндә җәмәгать. Коръәнне ачыгыз, Коръәнне өйрәнегез, Коръәнне укыгыз, Коръәнне бүлешегез, Коръәнне бер-берегезгә васыят кылыгыз. Чөнки Коръән өчен Аллаһ Тәала бездән зур сорауны алачак. Шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Коръәнне нык укыды. Коръәнне һәр вакытта кабатлап торды. Сахабаларына өйрәтте, Коръәнне җыеп аларга аңлатты, тәфсир кылды, вагазлады. Чөнки Коръән ул дустур, безне алып бара торган, безне хидаяткә, тауфикка инде әлхәмдүлилләh илтәтергән китап булып тора. Коръәннән башка бер нәрсә дә коткара алмый безне Аллаһның рәхмәте белән. Хәтта ки кыямәт көндә Коръән килеп шәфәгать кылыр дигән укыган кешесенә. Шуңа без җәмәгать мин әйтмим теге Коръән хафизләр кебек мондый сакал җибәреп, ниләр поддуннар куеп Коръән укып утырга. Юк. Телефоныгызга скачать итегез җәмәгать. Бушлый, бесплатный, әнә айфоннарыгыз, андроидларыгыз бөтенегездә дә бар. 60 яшьлек бабайлар да зур телефоннар белән утыралар. Үзегезгә бер гадәт алыгыз, көненә 5 аят укып чыгырга. Хәлсез булсагыз. Хәлегез булса 10 аят укыгыз, 20 аят укыгыз. Мәгънәләрен, тәфсирләрен, тәрҗемәләрен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушындый Коръән кешесе булган. Шуңа да безгә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Икенчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга без ничек мәхәббәтебезне тапшыра алабыз? Ул яраткан эшләрне яратып, аның сөннәте. Пәйгамбәр алейхиссалату ва саллям үзенең тормышын алып барган, һәм шушы тормышы аның сөннәт дип атала. Ничек ул кешеләр белән дус булган, ничек ул үзенең якыннары белән булган, хәтта ки дошманнары белән булган. Бүгенге көндә менә мәчеттән чыгабыз җәмәгать, әнә парковкада мондый сакаллы мөселманнар бер-берсе белән талашып торалар. Провокация итеп, монсы минем урын, монсы синең урын, ник уступать итмисең миңа чыкканда, нигә тегеләй, нигә булай дип. Мин сезгә сорау бирәсем килә. Уйлап карагыз әле. Мөхәммәд пәйгамбәребезне Мәккәдә үтерергә теләделәр. Дошманнар аңа җибәрделәр киллерларны, үтерүчеләрне пычак белән казасыннар дип. Пәйгамбәр алейхиссалам туган шәһәреннән качып китте. Күпме кеше аңа пычрак атты, күпме кеше аңа зулым кылды. Фәтхул Мәккә, кире Мәккәдә кайтканда, шушы изге Кәгъбәтулланы җыештырганда, путлардан алып куйгач шушы путларны, Пәйгамбәрнең бөтен дошманнары җыелды һәм көттеләр. Хәзер башны чабачак дип. Хәзер кулларны, аякларны чабып атып юкка чыгарачак дип. Мөхәммәд килде армия белән Мәккәне алды. Хәзер геноцид оештырачак монда үзенең дошманнары өстендә дип. Пәйгамбәр алейхиссалам Кәгъбәтулланы җыештыргач, бөтен кешеләр янына карады да әйтте: "Барыгызны гафу итәм" диде. Барыгызны да гафу итәм диде. Дошманнарын гафу итә белгән. Менә ул сөннәт кайда? Менә ул пәйгамбәрне ярату кайда? Без бүген җәмәгать бер-беребезне, бугазларыбызны чәйнәп үзергә ризабыз. Ниндидер бармак селкетү өчен, ниндидер анда караш өчен, ниндидер фикер өчен шайтанга бирелеп сөннәт үтибез дип газап чыкыр казыбыз җәмәгать. Бу сөннәт түгел, бер-береңне дошманга әйләндерү, бер-береңнең дәрәҗәсен төшерү. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам ярата торган булган сахабаларын, әллә нинди мәзәк тузга язмаган сахабалар да булган, барыбер яраткан, барыбер кичергән. Чөнки Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам ул бик мәрхәмәтле зат булган. Бүген безгә шушы мәрхәмәтлек җитми. Һәм инде өченчесе нәрсәне әйтәсем килә, Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам белән безнең очрашу турында теләк булырга тиеш. Бүген кешеләрдән сорыйсың, кем белән очрашып булса очрашырсың дигәч, әйтәләр: "Менә теге актер белән очрашыр идем. Менә Зинедин Зидан, теге футболист белән очрашыр идем. Теге кеше белән утырып торыр идем" дип, мөселманнар да бер-берсе белән сөйләшәләр. Мин аптырап сорыйм: "Пәйгамбәр белән очрашасың килмиме?" "Ну килә инде, без белән бит очрашабыз инде" дип. "Сиңа кем гарантия бирде пәйгамбәр белән очрашасың" дип. "Син аны сагынып та тормыйсың хәтта ки. Син хатыныңны ныграк сагынасың, шулай бит. Анда нидер актерны ныграк сагынасың. Пәйгамбәргә сагыну сизелеп тормый синдә. Сагыну булырга тиеш. Хис, чувство. Һәм менә бу хисне җәмәгать күңелдә булдырыр өчен намаз укугына җитми. Мотор түбәтә киеп сакал үстерүгенә җитми. Ураза тотуда җитми. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам белән яшәгән кебек
тормышны үтү кирәк. Аны сагыныр өчен чын күңелдән. Чын күңелдән пәйгамбәрне сагынырга телисең икән, аның белән яшәгән кебек тормышны үтәргә кирәк. Ягъни аның тормыш юлы сира, пәйгамбәрнең тормыш юлын укып чыгып, өйрәнеп, аңлап, төшенеп, һәм үзеңнең тормышыңа параллельләр ясап уздырып карасаң, син пәйгамбәрне чыннан да сагыначаксың. Үлеп сагыначаксың. Чөнки син аны үзеңнең тормышыңдагы кебек күрәсең. Хәтта ки Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам вафат булгач, аны Мәдинәдә күмәләр. Һәм инде бөтен халык җылый, бөтен халык кайгыра. Кайберләр әйтәләр, "Всё, без намаз укый алмыйбыз. Всё, без динне туктатырбыз" ди, булмый булай дип. Әбу Бәкер торып баса, бөтен кеше каршында әйтә, "Кем ди Мөхәммәдкә табынган булса ди, Мөхәммәд вафат ди. Кем ди Аллаһка табынган булса, Аллаһ мәңге исән ди." Ягъни карагыз, сахабаларның никадәр мәхәббәтләре көчле була пәйгамбәргә. Сагыну, шушы хис, кайнап туру пәйгамбәр белән шырашырга дип. Менә мондый хисләр булырга тиеш бездә. Җәмәгать, хәтта ки пәйгамбәр вафат булгач, аның иң яраткан сахабаларының берсе Билал, кайсысы азан әйтүче теге кара тәнле нигер кеше була бит, ишеткәнегез бардыр. Шушы зат, шушы сахаба шүлгә китә. 1-2 ел шүлдә тора. Йөрәге түзми. Сахабалар сорыйлар аннан, "Нигә син Мәдинәдә тормыйсың? Сиңа бит инде теге пенсия кебек әйбер бирделәр. Син якын сахаба, сиңа аны йорт бирделәр, яшә" дип. Билал әйтә, "Мин анда тора алмыйм" ди. Шул йортларны күрәм ди, шул урамнарны күрәм, кайда пәйгамбәр атлап йөргән. Һәм минем күңелем тула ди, мин җылыйм ди, мин түзә алмыйм ди. Сагына башлыйм ди пәйгамбәрне ди. Бер вакыт Билалны көчләп булса да инде Мәккәгә чакыралар, бер җыелыш була. Ул җыелышта зур сахабалар җыелалар, һәм инде ниндидер бер шура була, ниндидер бер сөйләшү була, инде бер әңгәмә. Шул вакытта Билалны күргәч бөтенсе шатланалар. Бу бит пәйгамбәрнең азанчысы, бу бит пәйгамбәрнең мәзине килде дип. Бөтенсе шул кадәр шатлана. Һәм инде Кәгъбәтуллада кырында җыелыш беткәч, әйтәләр, "Карале ди, Билал ди, менә Кәгъбәтулла ди, түбә менеп азан әйтәләр ди. Без ди синең азаныңны 3-4 ел ишетмәдек инде ди. Менә безгә дә бит киләләр хәзрәтләр, азан әйтәләр, намаз укыталар дип. Билал юк, мин әйтә алмыйм, мин күңелем тула, мин ничә ел азан әйтмәдем инде хәзер ди. Пәйгамбәрнең мәзине. Ләкин көчләп мингезеп җибәрәләр Кәгъбәтулланың түбәсенә. Билал Кәгъбәтулланың түбәсенә менә дәген азан әйтә башлый. Һәм инде менә бу риваятта китерелә, бу азанны ишеткәч, бөтен Мәккә шәһәре, Мәккәдә 10 мең кеше шабып, кем ризык пешергән ди, ризыгын ташлап, кем әйбер юган әйберен ташлап, кем ыштан кияштанын тиз генә кигәндәген җигереп шабалар ди Кәгъбәтуллага. Пәйгамбәр кайтты дип. Пәйгамбәрнең мәзине азан әйтә, пәйгамбәр кайтты дип шабалар. Килеп җитеп карасалар, түбәдә тора Билал. "Билал, кайда пәйгамбәр? Кайда пәйгамбәр?" дип сорыйлар тегеннән. Билал әйтә, "Юк ди пәйгамбәр, ул вафат ди." Һәм бөтен кеше, 10 мең кеше җыелып шунда, җылый-җылый өйлә намазын укыйлар. Менә нинди сагыну. Менә нинди кайгыру пәйгамбәр белән шырашырга теләү. Менә нинди булырга тиеш безнең күңелдәге хисләр. Ничек без шушы олуг затны яратырга тиешбез. Шуңа дагы җәмәгать һәр вакытта дагы Пәйгамбәр алейхиссалату вассаламның тормышын өйрәнегез. Ул сезнең күзегездә калмасын ниндидер бер гарәп теге шүлдә барган вагаз сөйләгән генә дип. Юк. Ул эпохальный личность. Җәмәгать. Ул бик зур шәхес. Һәм аның турында 12 битлек китап кына укып яки YouTube'дан 3 минутлык лекция карап кына үзегезнең тормышыгызны шикләмәгез. Өйрәнегез ул кешене. Өйрәнегез ул затны, аның тормышын, ничек булган, нәрсәләр күргән. Чөнки җәмәгать ул яшәгән бер генә максат белән шушы изге динне безгә җиткезергә дип. Безгә, сезгә җәмәгать, менә утыручы һәрбер шәхес
dinni peygamber sizge jitkizirge tırıştı. Walau bi aya degan, hatta ki bir ayetni olsa da jitkizirge. Şoğa da hürmetli tuğanlar, her vaqtda dağın salavatlarını aytınız. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan soraganlar, "Nişek biz senin bilen ulu derecege, vesile derecesine erişe alabız" digeç, Peygamber aytgan salavatlarını aytınız dey. Salavat aytınız Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge. Rajab ayı bilen gine tugul, yıl devrinde salavatlarınızı aytınız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoşa salavatlarını elhamdülillah bizge vazifa buldurup kaldırgan. Hem Kur'an'da Allah Teala aytı, kim de Peygamberge salavat aytsa, Allah ana 10 salavat ettirip kaytarır degen. Şoşa izgi sözlerini, izgi ilimlerini, izgi tileklerini cemaat ko'ngildan çıkarmayıp. Her vakitte de ko'nglimizde zor bir his bulup kalsın. Subhanallahumma bihamdik ve neşhedü en la ilahe illa ent ve nestağfirullahi ve netubu ileyh. Dua.